Яшьлек аланы. Яшьлек аланы тапшыруы. Эфирда яшьлек аланы тапшыруы. Сәлем дуслары, һәммәгезгә дә уңышлы көннәр теләп, микрофон алдында Раил Содрый. Яшьлек аланына рәхим итегез. Студиябызның бүгенге кунагы җыр музыкага гашык егет Илнар Шәрәфетдинов. Ул дуслык моңы, татар моңы кебек бик тә дәрәҗәле халыкара татар җыр конкурслары лауреаты. Безнең студияга ул ерак юлны якын итеп Башкортстан Республикасыннан килде. Хәерле көн, сәлам Илнар. Хәерле көн, исәнмесез? Илнар, без сине профессиональ дәрәҗәдә куелган тавышлы егет, шәп башкаручы буларак беләбез. Шуңа күрә бүгенге тапшыруыбызны бер музыкаль бүлектән башласак дөресрәк булыр. Яхшы. Нинди җырны бүләк итәбез иң беренчеләрдән булып? Әйткән идең дип исемләнгән җыр, Әнвәр Бәкиров көе, Хәсән Туфан сүзләре. Әйткән идең әгәр сөя калсаң, миннән башка берәр бүтәнне сөйпар тик миннән яхшыракны. Сөймә ләкин миннән түбәнне, сөйпар тик миннән яхшыракны. Сөймә ләкин миннән түбәнне. Юлыктым мин лулу бер чәчәккә, көтмәгәндә, уйламаганда, нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә, әйтерсең лә синең давамга. Нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә, әйтерсең дә синең давамга. Нишләргә соң дигән сорау белән киләм синең рәсемең каршына. Үзең булсаң әгәр мондый уйлар килер идемени башыма. Үзең булсаң әгәр мондый уйлар килер идемени башыма. Илнар, синең Башкортстан егете икәнлегеңне әйткән идек, шушындый гаҗәеп матур тавышың бар. Син үзең турында безнең тыңлаучыларыбызга күбрәк сөйләсәң иде. Син ничек шушылай моңлы бала булып үстең, кайларда үстең, кем тәрбияләде сине, шулар турында бәйнә-бәйнә сөйлик әле. Мин инде Башкортстан Республикасы Илеш районының Дөмәй авылында туып үстем. Гаиләдә без 2 бала, минем апам бар. Һәм инде бала чактан ук әтиемнең баянда уйнаганын тыңлап үстем. Әним һәр вакыт сәхнәдә чыгышлар ясады. Һәм безнең гаиләбез музыкага бик тартыла һәм музыка белән яши. Сәнгатькә гашык гаилә. Сәнгатькә гашык гаилә. Синдә, димәк, әниң шушлай сәхнәләрдә җырлагач, синдә аның артыннан киткәнсең инде, әйме? Бала чакта да җырлый идеңме, катнаша идеңме? Минем әтием җырлый, баянда уйный, әнием исә күбрәк биюләр бии һәм ул үзаллы җырлый. Синең дә бала чакта катнашканың булгандыр бит, менә мәктәптә җырлаганда ничек бала чаклар үтте? Мин инде 5 яшемдә район мәдәният сарае сәхнәсенә беренче тапкыр чыктым. Бәйгедә катнашырга һәм инде кызларга сирем дип исемләнгән җырны башкардым. Каушатмадымы соң беренче тапкыр басы? Юк, һич кенә дә каушамадым, һич каушау хисе булмады. Әни өчен әлеге җыр иң беренчесе булып китте. Аны инде мин инде үзем сайламадым, инде аны әнием сайлады һәм әнием өйрәтеп, сүзләрен ятлатып, әзерләп сәхнәгә чыгарды. Безнең бит инде менә хыялсыз кеше, канатсыз кош дигән гыйбарә бар. Бала чакта кем булырга хыялланган идең? Без инде барлык малайлар кебек инде беренче сыйныфларда милиция хезмәткәрләренә карап, алар кебек булырга тели идек. Шуны хәтерлим. Ләкин милиция хезмәткәре булып китмәгәнсең, син музыка училищесын тәмамладың. Бүгенге көндә Уфа дәүләт сәнгать институтында белем аласың. Беренче курста ничек бу юлга кирип киттең?
Иңелегендә мин сәнгать колледжын тәмамладым һәм инде артабан сәнгать институтына кергә булдым. Нәрсә гашыйк итте соң алайда шушы юлдан китәргә? Монда инде алырга кирәк шуны кечкенәдән җыр моңны ишетеп үсеп, сәхнәләрдә чыгыш ясап, бәйгеләрдә катнашып йөрү үз йогынтысы, үз эшендә эшләгәндер дип уйлыйм. Һәм инде сез татар гаиләсе буларак һәрвакыт татар музыкасы, һәрвакыт татар җырлары яңгырап торгандыр сездә дә. Әлбәттә, татар җыры да һәм укышыңа өстәмә башкорт җырлары да. Син кечкенәдән кемнәрне тыңлап үстең, Илнар? Мин шуны хәтерлим, кечкенә чагымда телевизордан тәүге тапкыр Салават Фатхетдиновның "Туган көн" дип ялгышмасам исемләнгән җырын ишеткән идем. Һәм шул җырны ишеткәч, ул минем башыма, күңелемә бик кирип калды һәм урамга чыгып, шуны җырлап торган чагым бар иде, җырлый идем. Чыннан да бик популяр җыр иде бит бу. Менә 90нчы елларга бала чаклары туры килгән кешеләр, без инде бу бигрәк тә безнең буын бик яхшы хәтерләйме бу җырны. Әйе. Син менә шулай бик чиста һәм бик йомшак итеп, тәмле итеп татарча сөйләшәсең. Башкортстанда яшәүче татарларга хас бу гаиләдә шулай сакланамы, гаиләдән киләме? Иңелек әлбәттә я гаиләдән киләдер дип уйлыйм. Безнең инде районыбыз татарча сөйләшә, мин инде үзем исә мәктәптә инде татар бүлеген тәмамладым һәм барысы да инде әлбәттә иң элек ул гаиләдән килә. Димәк, телне саклауда да гаиләнең роле зур. Бик зур. Илнар, син үзең Башкортстанда, Илеш районында яшисең әйме, Уфада укыйсың, Казанга килү нинди хисләр калдыра ул? Сагынып киләсеңме? Ничектер юксынып киләсеңме? Казанга мин бик яхшы йөрмим. Инде менә мөмкинлек килеп чыккан вакытта киләм. Әлбәттә, инде Казан мине иң беренче очракта инде кызыксындыра, татарлар дөньясы, татарларның баш каласы буларак. Мәркәзе буларак. Әйе. Ә нишләп укырга менә нәкъ Казанга килмәдең? Чөнки бездә дә мәдәният һәм сәнгать институты бар бит. Тәкъдимнәр булды моңарчы, һәм инде бу турда да уйлаулар булды, һәм инде ахырда инде сайларга булдык Уфаныкын әлегә. Син бүгенге көндә институтта укый дип әйттең әйме, һәм кемнең классында синең мөгаллимнәрең кем? Әлеге вакытта Ямил Абдулманов сыйныфында белем алам. Ул үзе дә җырчы бугайым. Ул үзе дә җырчы, әйе. Уку кыенмы соң? Җырчылар миңа калса җырлап кына йөри торгандыр инде алар. Ул шундый фикер йөри инде күрәсең, әйме, чөнки менә син укыган уку йортында да мөгаен авырлыклар булгандыр инде, һәм безнең дә үз яклары бар инде.
Яшьлек аланы. Эфирда яшьлек аланы тапшыруы. Эфирда яшьлек аланы тапшыруы. Дуслар, студиябызның бүгенге кунагы җыр моңга гашыйк егет Илнар Шәрәфетдинов. Безнең студиягә ул ерак юлны якын итеп Башкортстан Республикасыннан килде. Аның белән әңгәмәбез дәвам итә. Беләбез, синең тагын видеоблогта алып барасың шушы җырларың буенча, һәм без сине күбрәк видеоблогтан күреп беләбез дә инде. Аны ачарга нәрсә этәрде? Кызыксыну башланды нәрсәдән? 2011 елда мин Михаил Барытовның каналына юлыктым. Аның инде каналындагы видеоязмалары урам гимнастикасына багышланган. Һәм шул ук вакытта миңа әтием 16 яшь тулуыма гитара бүләк итте. Һәм нәкъ 2011 елдан мин спорт гимнастикасы белән шөгыльләнә башладым, гитарада уйнарга өйрәнә башладым һәм әкренләп мин инде каналга нигез салырга уйладым. Ул вакытта әле мондый смартфоннар һәм Instagram социаль шелтәре юк иде бит әле. Ул вакытта юк иде. Былай популярлашып киткәч, инде билгеле бер мәйдан ачылды инде сиңа үзеңне күрсәтергә, танытырга. Әлбәттә, бу бик уңайлы мәйдан, бу һәркем үз теләгән һөнәре белән, яраткан эше белән бүлешә ала. Минемчә, күбрәк менә шушы җилфер җил искәндә җыры танытты бугай. Аның популярлыгы нидә булды ул? Нидә булганын әйтә алмыйм, күрәсең, тыңлаучының күңеленә үтеп керә алгандыр, иң мөһиме. Бүгенге көндә ничә язылучы бар синең каналга? Бүгенге көндә 1800-дән артык язылучы бар һәм карауларның күләме гомумән алганда 450 меңнән артык. Социаль шелтәрләр алар төрле илләрдә, төрле җирләрдә карап була бит инде. Синең дә караучыларың төрле илләрдә яши торгандыр. Бер Татарстан һәм Башкортстан белән генә шикләнми торгандыр миңа калса. Чит илләрдә караучылар да бар. Монда инде аларга кирәк Франция, Германия, Америка һәм бик хисап башка чит илләрдән дә караучылар бар. Алар сиңа нинди тәкъдимнәр җиткерәләр, үзләренең комментарийларын калдыралармы? Калдыручылар бар, бәлки алар аңлап та бетермидер, тик алар ошады, күңелебезгә ятты дип фикерләрен калдыралар. Керүчләр арасында миңа калса кызлар күбрәктер. Кызлар күбрәк Instagram сәхифәсендә. YouTube'ка килгәндә анда бер чама. Менә шундый бер сорау бирим әле. Син үзең дә әйттең, менә кызлар да күбрәк карый, кызлар да күбрәк яза бит инде, әйме? Әле синең йөрәгең яуланганмы? Әлбәттә. Катлаулы сорау. Катлаулы сорау булды ба? Әлеге вакытта йөргән кызым юк әйме? Тик инде күңелемә якын булганы бар. Свиданиягә чакыручылар бармы? Кызлары да ягыннанмы? Андый хәлләр булганы юк, әлбәттә, кайсыларыдыр яза инде. Язган өчен рәхмәт инде, яхшы теләкләр өчен дигәндәй язып торучылар бар. Син видеоблогер буларак кемнәрнең блогларын бүгенге көндә карап барасың? Әйтеп киттем бит, Михаил Барытовны карыйм. Ул видеодәресләр чыгара, ничек нәрсә күнегүләрне эшләргә. Шулай карыйм чит ил видеоблогларын, Американыкын. Чөнки инде аларның видеоблоглары алдынгы һәм алар һәрвакыт берничә адымга бездән алданрак. Татар блогерлары бүген бигрәк тә актив эшли Instagram социаль шелтәрендә, аларны карап барасыңмы? Аларны күзәтәм, кайберләрен беләм, язышканыбыз бар, аралашкан бар. Яшьлек аланы. Яшьлек аланында кунакта Илнар Шәрәфетдинов. Дуслык моңы, татар моңы кебек бик тә дәрәҗәле халыкара татар җыр конкурслары лауреаты. Ул безгә Башкортстан Республикасыннан килде. Аның белән әңгәмәбезне дәвам иттерәбез. Менә син татар халык җырларына, гомумән безнең ретро җырларга гашыйк егет. Бүгенге яшьләр күбрәк альтернатив юнәлешне үз итә бит. Рэп җырлыйлар, рок җырлыйлар. Ни өчен татар халык җырлары? Мин инде уйлыйм, мин үзем авыл баласы, авылда туып, авылда үстем һәм кечкенә чагымнан халык җырларын тыңлап, шул үзебезнең ретро җырларыбызны ишетеп, әтием башкарында шул ретро җырларыбызны ишетеп, алар инде минем күңелемә бик кирип калган һәм якын. Син бит әле шушы ретро җырларны ул ничек классик рәвештә башкарылган түгел, менә аны гитарага салып та башкарасың бит инде, үзгәртеп дип әйтегендәме? Гитара ул безнең милли уен коралыбыз түгел, аннан чыккан көй һәм классик көй аерыла бит инде ул. Мин инде иң элек җырны тыңлыйм, аның классик башкаруда тыңлыйсың инде. Хәдәр Бигишевны тыңлыйм, ал җырны тыңлагач аның нечкәлекләренә төшенергә тырышам һәм артабан аның аккордларын сала башларга тырышам инде. Әлеге җырлар, кайбер җырлар син ретро җырлары гомумән авторлык җырлары бит инде, әйме? Музыканы син бик яхшы беләсең дип беләм һәм үзеңнең җырыңны язырга исәп бармы алга таба? Бәлки язганың бардыр инде. Әлегә тиклем язганым булмады. Киләчәктә инде бәлки Алла берсә инде язырмын дип уйлыйм инде. Әлегә инде мин уйлыйм тәҗрибәм җитмидер дип бу өлкәдә.
Ләкин белемнәр бар инде шундый музыка. Белемнәр аларны тагын тупларга кирәк, тагын да арттырырга кирәк. Синең өчен җыр, менә безнең татар халык җырлары һәм гомумән бездә генә булган моң төшенчәсе ничек аңлатыр идең үзең? Безнең халык җырларыбыз ул бик зур хазинә һәм аны һәрвакыт саклап килергә кирәк. Моң кешене дәвалый диләр. Ничек уйлыйсың, моны белән килешәсеңме? Килешмичә булмыйдыр, чөнки без һәрвакытта җыр тыңлыйбыз. Һәрвакытта ул безнең белән янәшәдә. Мин бу сүзләр белән килешәм. Безнең хәзер татар халык җырларыбыз, аларны кем генә башкармый, кайда гына яңгырамый алар. Әлбәттә, бузып яңгыраганнары да бар. Шулай да алар миңа калса, безнең сәнгатебезне һәм мәдәниятебезне популярлаштыруда зур урын алып торалар. Син тагын нинди юлларын тәкъдим итәр идең шушы сәнгатебезне һәм мәдәниятебезне популярлаштыруда? Менә яңа күренеш дип әйтергә кирәк. Безнең, мин үзем күзәтеп бара башладым, татар рэп чыга башлады. Рэп башкаручылар киңәя башлады. Мин инде уйлыйм, Алла бирсә, киләчәктә һич шиксез алга барыбыз һәм яхшылыкка таба барбыз дип ышанып калам. Синең дә менә шушы альтернатив юнәлештә үсәсең килмиме? Мин бик ул якка тартылмыйм. Кызыксындырмый. Мин аны тыңларга мөмкинмен, нәймә, тик ул якта әлегә эшләгәнем булмады. Бәлки әйтеп булмый, киләчәктә ниндидер шунда кызыксынып китсәм, шуның белән янсам, эшләп карарга буладыр. Син җырларны әлегә видеода гына яздырасың һәм гомумән инде үзешчән видео дип әйтик инде, әйме сыйфатлы видео барыбер түгел. Синең башкаруыңда инде күпләрдән дә ишеткән бар, инде бу егет студияларда яздырса әйбәтрәк булмас микән дигән. Андый уйламыйсыңмы? Уйлар әлбәттә бар, әлегә студиягә барып өлгереп булмады, тик теләк әлбәттә бар. Моңа мөмкинлекләр дә кирәк бит бер. Мөмкинлекләр кирәк, мөмкинлекләр Алла бирсә бар һәм киләчәктә бу юнәлештә эшне башлап булыр дип уйлыйм. Киң эстрадага аяк басырга хыяллар бармы шундый теләкләр? Эстрадага килгәндә мин эстраданы артык күзәтеп бармыйм. Һәм инде бик шат булыр идем шәхси концертлар куеп тамашачы алдында чыгыш ясарга. Ләкин әлегә сиңа тәкъдимнәр юкмы? Тәкъдимнәр булып торды моңарчы, әле дә бар һәм ышанып калам алар киләчәктә дә булыр дип. Алай да кемнәр тәкъдим итә мәсәлән? Үзләренең шундый танылган артистлар бардыр, бәлки үзләренең концертларына чакырырга теләүчеләр. Мөмкинлекләр булган иде, тик мин үзем бара алмадым, чөнки укуда булу сәбәпле инде китү мөмкин түгел. Айдар Галимовның концертларында чыгыш ясау мөмкинлеге бар иде. Шулай Гөлназ Асаева белән мөмкинлек бар иде. Менә без аккордлар турында сөйләшкән идек. Синнән аны соратып алучылар да бар, әйме. Иң беренче аккорд язган, иң беренче шушлай үзгәрткән җыр кайсысы булды ул, Иннар? Мин аны үзгәрткән дип әйтмәс идем. Ул шул ук җыр бар, тик бераз эшкәртелгән дип әйтәм. Бераз икештирелгән аңлый, чөнки гитара астына башкарыла. Беренчеләрдән булып, мин инде әйтергә кирәк, Сагынам дусларны яздырдым, ялгышмасам. Бу Илкәем җырым. Бу татар халык җыры. Сагынам дуслар Илкәйне. Шул җыр белән башлап җибәрдем. Менә шушы үз эшкәртелгән җырларның кайберсе бигрәк тә гитарага ятып торган шикелле. Син дә шулай уйлыйсыңмы? Килешәмәй, бар кайсы җырлар бик тә килешле, гитара белән башкаруда бик матур килеп чыга. Эшкәртү өчен әйме? Аларны сайлап алганда нинди критерийга карап сайлап аласың? Махсус критерийларым юк. Мин инде кайсы әсәр, кайсы җыр миңа ошый, күңелемә ята, шуны өйрәнергә тырышам. Алайда андый җырлар ниндирәк темага багышланган була ул? Темасы төрле инде аның, мәхәббәт турында, туган җир турында. Күбесе шуның турында инде җырларның, дөресен әйткәндә. Илнар, синең блогны бүгенге көндә минемчә эстрадабызның популяр җырчылары да карап бара. Җырчылары, музыкантлар бар, алар арасында үз теләкләрен, комментарийларын калдыралармы, әйтәләрме? Сине таныйлармы? Калдыручылар булды инде, менә инде Фирдәс Тимаев Гомертә дип исемләнгән җырына үз фикерләрен калдырып китте, һәм инде мин аңа моның өчен бик рәхмәтлемен. Һәм син шушы җырны гитарада уйнап үзең дә башкарасың, әйме? Әйе. Әйдә, менә шушы җырны тыңлап китик әле. Әйдәгез. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар артын ел йомгагын сүтә. Ут яшькә, мут яшькә. Сиздермичә, хәлсез картлык килеп җитә. Яшәп калыйк, янып калыйк. Бу тормышта игелекле эзләп салыйк. Яшәп калыйк, янып калыйк. Бу тормышта игелекле эзләп салыйк. Айлар түгел, яллар түгел.
түгел. Гомер юлым бар матур эшләр бизи. Армасталмас йөрәкләргә җимеш булып килеп керер гомер көзе. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Гомер үтә, нигә үтә, кешелекне уйга салып сәгать суга. Яшәү ямен, яшәү гамән, саклар өчен синдә миндә җирдә туган. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Илнар, әйдә хәзер спортка мәхәббәт турында да сөйләшик әле. Ул мәхәббәт кайдан, ничек башланды? Әлбәттә инде иң мөһим рольне монда уйныйдыр инде гаилә, мөхитнең тәрбияви кеше. Минем әтием көрәш буенча спорт белгеченә кандидат һәм кичкенәдән үк мин аның шөгыльләнгәнен күреп үстем һәм үзем дә шуңа омтылдым. Урам гимнастикасына килгәндә, шул 2011 елда мин юлыктым каналга һәм минем ул видео язмаларны карап үткәч, мин гаҗәпләндем һәм минем үземдә теләк уянды аның кебек нәрсәдер эшләргә өйрәнергә. Монда ачыклык кертеп китик инде, бу турникта башкарыла торган күнекмәләр турында сүз бара безнең хәзер әйме? Бу турникта гына түгел, бу спорт гимнастикасындагы булган күнегүләрне урам мөмкинлекләрендә өйрәнеп аларны эшләү. Син әйттең, икәүбез гаиләдә дидең, апаң бар әйме? Ул да шулай спорт ярышларында катнаша идеме? Бундый хәл булды, ул кичкенә чагында дзюдо буенча түгәрәккә йөри иде. Апам инде минем бик яхшы бии, кичкенәдән үк чыгышлар ясый, һәм инде ул да шулай үзаллы көйләп, моңланып йөри иде инде. Спортка һәм сәнгатькә гашык кешеләр гаиләсе инде димәксез. Яшьлек аланы. Эфирда яшьлек аланы тапшыруы. Эфирда яшьлек аланы тапшыруы. Яшьлек аланында кунакта Илнар Шәрәфетдинов, дуслык моңы, татар моңы кебек бик тә дәрәҗәле халыкара татар җыр конкурслары лауреаты. Ул безгә Башкортстан Республикасыннан килде. Аның белән әңгәмәбезне дәвам иттерәбез. Ә син холкың буенча ниндирәк кеше ул? Мин инде үземне тыныч тотарга тырышам һәр вакыт уйлап эш итәргә тырышам. Алайда тормышта шыгырыңнан чыгара торган әйберләр бармы ул? Һәм нәрсә ул? Тормышта һәр вакыт шундый мизгелләр була, кайчан үзеңне бик тәҗәйсез кулда тотарга, тигенде әгәр дә син үзеңне кулга алып, кирәкмәгән гамәлләрдән баш тарта алсаң, ул бик әйбәт була. Һәм бу эштә бигрәк тә спорт булыша торгандыр, чөнки спорт бит инде ул ихтыяр көчен бик тәрбияли. Бик дөрес әйтеп киттең, спорт инде кешене чыныктыра, ул аның ихтыяр көчендә үстерә һәм спорт үз өлешен кертә. Тормышта үзең кешеләрдә менә гомумән яраткан сыйфатларың нинди сыйфатлар ул? Гадилек, тәрбияле булу һәм сабырлык. Илнар, әле син тормыш юлының башында гына, сиңа 22 яшь, шулай да шушы вакыт эчендә кичергән бер бәхетле мизгелне искә төшерик әле. Кайчан булды ул? Ниндирәк ситуациядә ул? Бәхетле мизгелләргә килгәндә, алар Аллаһка шөкер бихисап булды. Балачагым бәхетле булды. Моның өчен мин әти-әниемә бик зур рәхмәтлемен. Дәвәт идәнемә дә, нәнәемә дә. Алар бик күп булды һәм кайсындыр аерым әйтә алмыйм хәтта. Менә мәсәлән, үз кечерәк инде 11 сыйныфта туры килде дуслык моңында бәйгесенә катнашырга. Анда бүләкләү тантанасы башлангач инде барысына бүләкләй башладылар. Барысы чыга бара, барысына бүләкләр, ә мин исә бары тик басып торам, көтеп торам. Миңа бер нәрсә дә булмый микән дигән фикер белән. Бу иң кыен мизгел менә баланың күңелендә, әйме? Бала дип мин анда 11дә идем инде. Барыбер яшь кешенең күңелендә дип әйтик инде. Мин инде уйлыйм, һәр катнашучының күңелендә шундый уйлар бардыр ул вакытта. Һәм инде ахырдан инде минем исемне әйттеләр гран-при ялычысы буларак. Һәм инде бу шуннан да бик дулкынлангыч
минутлар булды. Безнең бит менә хәзерге вакытта татар җыры өлкәсендә бик күп конкурслар бар, әйме үзгәреш җиле дип әйтик, фестивальләр, татар моңы фестивале конкурсы һәм гомумән Вахап фестивале бар безнең. Аларда катнашырга уйлыйсыңмы һәм тәкъдимнәр бармы? Татар моңында 2012 елда катнашырга насыйп булды. Вахаповта да катнашып үттем 2015 елда. Нәтиҗәләр нинди? Нәтиҗәләр татар моңында 2нче дәрәҗә лауреаты булдым, Вахаповта 3нче дәрәҗә лауреаты булдым. Менә мәсәлән сиңа алтын балык тотарга туры килде ди, яки 1 миллион сум акча тотарга туры килде ди, син аны кая тотачаксың? Балыктан башлыйбызмы? Акчадан Әйдә башлыйбыз. балыктан башлыйк әле. Нинди теләк теләр идең менә шушы алтын балыкның барлык теләкләремә дә үтим дисә? Бу дөньяга килгән һәрбер кеше авырлыклар күрмичә, үз якыннары белән бары тик бәхеттә һәм шатлыкта яшәсен дип. Эш теләк бит әле. Эш теләкме яхшы. Нәрсә мөһим инде? Дөньяда сугышлар булмасын, дөньялар имин булсын, тыныч булсын. Өченче теләк калды. Мин инде иң мөһимнәрен уйлавымча әйтеп үттем. Монда инде һәркем үзенең изге башлаган эшләрендә уңышлар юлдаш булсын иде. Бик зур рәхмәт. Илнар, менә син корабльдә Әйе, барасың әйе. демәк, күз алдыңа китер һәм сез штормга очрадыгыз Әйе. һәм сиңа тиз генә җыенып, Әйе. жилетны киеп чыгып китәргә кирәк. Әйме син анда нәрсә алачаксың үзең белән иң беренче чиратта? Монда инде нинди яктан карыйсың инде? Әгәр дә утырада яшәргә үзеңне сакларга туры килсә инде, өлгерә алсаң, әлбәттә бер ризык ниндидер файдалы әйберләр аласың инде. Шул яктан инде. Ә инде кемдер коткара аласың икән, кемгәдер ярдәм итә аласың икән, шуны аласың инде, каранып тормыйсың. Бу бик яхшы, кемгәдер ярдәм итә алсаң, әйме? Әлбәттә. Гитараны аласыңмы? Гитара андый безнең өчен барлыкта ул әйбер турында инде уйлап тормыйсыңдыр инде. Апла гитара әлбәттә һәр вакыт юлдаш булса, ул бик рәхәт. Син үзең дә һәр вакыт юлда шушы гитара белән йөрисең булып чыга индеме? Әйе, мин аның белән йөрергә тырышам, мин дә чыгышлар ясыйм аның белән. Һәм инде нигә дә ул янда булу кирәкле, мәсәлән, аңарда шөгыльләнәсең. Һәр вакыт син аңарда үзеңнең уйнау белемеңне үстерәсең. 22 яшь дидең үзеңә. Бүген берәр кайда эшлисеңме, нидер белән булса да шөгыльләнәсеңме син? Юк, әлеге вакытта мин бары тик белем алам. Илнар, алга таба үсәргә, алга таба планнарың турында да бүлешеп китсәң иде безнең белән. Киләчәк турында ниндидер төгәл сүзләр әйтеп булмый, аның ничек килеп чыгасын, тик әлбәттә үсәсе килә, тагын да менә каналны үстерәсе килә, тагын да сыйфатлырак контент җитештереп, матуррак җырлар эзләп табып, шуларны язарга теләгем бар. Илнар, без сиңа алга таба да уңышлар теләп калабыз, шушлай җыр моңнарың белән безнең тыңлаучыларыбызны үзеңнең караучыларыңа сөендереп торырга язсын һәм зур иҗат уңышлары сиңа. Сезгә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезгә дә эшләрегезгә уңышлар юлдаш булсын. Илнар, инде без әңгәмәбезне җырлап башлаган идек, җырлап тәмамласак әйбәт булыр иде. Иң ахырдан тыңлаучыларыбызга нинди җырны тәкъдим итәбез? Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сезгә Салат Фатхетдинов һәм Алканат төркеме башкарган Язмыш дип исемләнгән җырны бүләк итеп каласым килә. Ey bu seyir yazmış kişe aldı bugün admış Tiz okula ömür kitabı Nige yaşlıklarının anılıyız kaderlerin Şu kitapta uzgaş ortana Ömür yazmışları Tuğanlarım benim canımda Eski surette Şu kişkine malay Yılmaya en iyisi yanında Erkeylerinin yaş çağında Яшьлек аланы. Эфирда яшьлек аланы тапшыруы. Эфирда яшьлек аланы тапшыруы. Яшьлек аланы тапшыруына бирелгән вакыт тәмамланды. Бүген бездә кунакта җыр моңга гашык егет, дуслык моңы, татар моңы кебек бик тә дәрәҗәле халыкара татар җыр конкурслары лауреаты Илнар Шәрәфетдинов булды. Тапшыруны мин, журналист Раил Садрый, тавыш килә устасы Гөлнара Хикмәтуллина һәм режиссер Рамил Хидиятулла бергәләп әзерләдек. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, уңышлы көннәр теләп, яшьлек аланында кабат очрашканга кадәр дип сау булышабыз.